телевизор караучыларыбыз җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. 7 августта Туктар авылында яшәүче әниебез Гыймадиева Миңсылуга 60 яшь. Кадерле әниебез, сине ихлас күңелдән туган көнең, юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, шомырт чәчәгедәй ак бәхетләр, корычтай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, чиксез шатлыклар телибез. Сабыр халыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Ходай насыйп итеп сиңа алдагы көннәреңдә дә сәламәт булып, әти белән гомер итәргә, безнең шатлыкларга синеп яшәргә язсын иде. Әнкәй дип әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлам әле картаям дип. Шат көләч бу, сүнмәс сүрелмә, кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Котлы булсын әни туган көнең, озак яшә бул син бәхетле, яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә, үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барсы өчен. Шушы изге теләкләрне теләп, кызың Алсу, киявең Рафис, оныкларың Нияз, Әдилә, Зәлинә, әтиебез Насыйх исеменнән кызың Алия. Күзләр җитә диеп моңсуланыма, өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә гөлләр Aydan mикән, әллә кояштанмы, күзләреңә күчкән яктылык. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Yıraklarda sinden yaşasam da, yüreğimde her gün seni minim. Bu jırımını sana bağışladım, merhametli gaziz seniyim. Bu jırımını sana bağışladım, merhametli gaziz seniyim, merhametli gaziz seniyim.
Олыяз авылында туып үскән, бүгенге көндә Казан каласында гомер итүче Каримова Гөлнара Хәсән кызына 45 яшь. Кадерле кызыбыз Гөлнара. Яшәр өчен килгәч дөньялыкка үз урыныңны табып тормышта, гомер юлларыннан армый атла, канатларың ныгыр очышта. Кырыс җиләр исе бер кайчанда каермасын учар канатың, борчу шатлыкларны уртак итеп, янәшәдән бәхет атласын. Кадерлебез. Сине ихлас күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Сәламәтлегең нык, гомерең озын, бәхетең шиксез күп булсын. Һәр туган таңга сыйнып, тормыштан ям һәм тәм табып, исән сау гомер кичерергә язсын сиңа. Сәламәтлегең һәрчак нык, күңел күгең аяз, йөрисе юлларың сикәлтәсез, һәр көнең шатлык белән генә үтсен. Күңел күгеңне кара болытлар капламасын. Язмышның ачы җилләре сине читләтеп үтсен. Гомерең буена авырлыкларга, тормыш ваклыкларына бирешмичә, олы җанлы, киң күңелле, ярдәмчел кеше булып кал. Үткән елларыңа карамыйча, бик күп еллар яшә кешеңдә, безнең өчен мәңге кадерле син, рәхмәт яусын барысы өчендә. Бүгенгедәй киләчәктә дә шат ягымлы булсын күңелең, озын гомер, бәхет, сәламәтлек белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Канатларын җәеп фәрештәләр җил давылдан сине сакласын. Хак Тәгалә үзе юлдаш булсын, юлларыңны гөлләр капласын. Кадерле кызыбыз Гөлнара, алда килер көннәрдә дә җәүдәт кияү белән пар канатларыгызны тигез кагып, бер-берегезгә кирәк һәм терәк булып, бәрәкәтле, мул тормышта балаларыгызны исән сау үстереп, аларга куанып яшәргә язсын сезгә. Гомер юлың озын узак булсын, тигез тормыш аны бизәсен. Гомерегез бәхет белән үтсен, авырлыклар бәрдә килмәсен. Алда сине көтеп торсын, шатлыклы зур уңышлар, рәхмәтеннән Ходай ташламасын, бәхет белән үтсен, шатлыклар. Иң изге теләкләр белән әтиең Хәсән, әниең Алсу, бер туганнарың Илфат белән Алсу, Илнат белән Ләйлә, Илшат белән Айгөл һәм безнең балаларыбыз.
Шәмәрдәндә гомер итүче Гилфанова Дилүсә Мөдәррис кызына 50 яшь. Иң кадерле якын кешебезне юбилее белән котлыйбыз. Кадерлебез, кадерле әниебез. Гади сабыр олы җанлы да син, кылганнарың бары изгелек, кайгыларсыз үтсен һәрбер көнең, бәхетләрең булсын гомерлек. Тырыш синең оста кулларың, матур эзле үткән юлларың. Барча туганнарга, якыннарга һәрчак изге булды уйларың. Сәламәтлек ташламасын сине, һәрбер көнең үтсен шатлыкта, яшәү яме, дөнья иминлеге, юлдаш булсын сиңа һәр чакта. Кадерлебез. Сине чын күңелдән юбилең белән котлыйбыз. Сәламәтлек, бәхет, куанычлар, озын гомер телибез. Балалар игелеге күреп, изгелекләрен тоеп, оныклар сөеп, тынычлыкта, кадерле һәм хөрмәтле кеше булып, якыннарың белән бәхетле көннәрдә, тигезлектә гомер итәргә язсын сиңа диеп телибез. Әрне сагыш белмичә, гышлай изге күңелле булып, якты дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп яшәргә Ходай насыйп итсен иде. Ачык йөзле, тәмле телле, акыллы, кешелекле, ихтирамлы бит син кадерлебез. Шушы күркәм сыйфатларың гомер буе сине озатып барсын. Синдәй олы җанлы, төпле акыллы, ягымлы, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә зир торучылар сирәк тору. Киләчәктә дә гомерең бәхетле, бәхетең гомерле булсын. Тугрылыклы тормыш иптәше, кадерле әни, яраткан дәвани булып, тынычлыкта яшәргә язсын. Кадерлебез, кадерле әниебез. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунсын күңелең түренә. Барыбызга кирәк-терәк булып, талмыятла гомер үренә. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. Гомерне бик еллар билгеләмим, яшәү дәрте булсын күңелдә, сәламәтлек, бәхет, куанычлар, юлдаш булсын сиңа гомергә. Кадерлебез. Сөйкемле йөзең шатлыклардан гел балкып торсын. Сәламәт, һәр вакыт хәзерге кебек ачык йөзле, киң күңелле, шибәр бул. Килер көннәрдә киләчәккә өметле хыяллар белән карап, якыннарыңның күңел җылысын тоеп, аларның ягымлы карашларына сөенеп яшәргә язсын. Зур хөрмәт белән тормыш иптәшең Илсур, балаларыбыз Илмир, Гөльяс, Илмира, Айдар, оныкларың Данир, Динә, бу теләкләргә кода-кодагыем да кушыла. Кабул итеп алсаң иде, изге теләк бәйләмен. Шаулый бүген гөрләп үтә, синең гомер бәйрәмең. Яшьләрне дә кызыктырып, яшисең янып көеп. Кемнәр генә әйтсен икән сине 50 диеп. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Ни килсә дә, ни күрсәң дә, калганың юк тукталып. Синдәй кешеләр белән көчле ул безнең халык. Искитәрлек якыннарың, искитәрлек үзеңдә. Бәхетле икәннәрен шул әллә каян күренә. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Илле дисең, күзләр генә тимәсен.
Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, шуның белән җырлы бүләк тапшыруын тәмамлыйбыз. Сезгә кичләрнең ямьлесен теләп калабыз. Исән-имин булыгыз. В городе, как всегда, пробки. Потеряв терпение, можно потерять жизнь. Не пересекай черту. Что вы знаете о наборе социальных услуг? Это страховка на случай тяжелой болезни. Это когда можно выбрать деньги. Деньги – это неправильный выбор. Лечение может стоить очень дорого. Например, онкология до 2 миллионов рублей в год. Ну, а набор социальных услуг я знаю, но сосед мой не знает. И отказался от услуг социальных. И теперь ежемесячно 10 тысяч на лекарства тратит. Не надо брать деньги. Я очень жалею, что от лекарств отказалась. Что вы знаете о наборе социальных услуг? Это когда в случае отказа от денег лекарство можно взять на любую сумму. Но это спокойствие моей семьи. А сколько стоит ваше здоровье? Мы победили, потому что мы были вместе. Люди разных национальностей и вероисповеданий одной большой Родины. Они так же, как наши отцы и деды, плечом к плечу стоят на защите нашей Родины от насилия. Победили фашизм, победим и терроризм. Теряйте нас там, где ездят машины. Ходить устал? Иди на портал. Экономьте свое время. Пользуйтесь порталом госуслуг Татарстана. На сайте работает 240 быстрых и удобных сервисов. Вводите показания счетчиков и оплачивайте услуги ЖКХ. Подавайте заявление на постановку ребенка в детский сад и отслеживайте статус заявки. Оплачивайте услуги детского сада. Проверяйте оценки ребенка в электронном дневнике и пополняйте карту школьного питания. Записывайтесь на прием к врачу, оплачивайте налоги и штрафы за нарушение правил дорожного движения. Сотни тысяч людей ежемесячно получают электронные услуги и экономят время с порталом госуслуг Татарстана. Присоединяйтесь к нам. Когда купил автомобиль, получаю номера, и жизнь прекрасна и светла. И даже если вдруг квитанции оплачивать, пора спокойные нервы и голова. Сменю водительское удостоверение, если надо заменить. А то к экрану нужно прикосновение, и можно меньше заплатить. Всегда в настроении. Возьму и наберу. Транспорт и вождение. На госуслуги.ру.